Гомер узган сайын артка калган тормыш сукмакларын барлыйсың. Уйлана-уйлана кайбер мизгелләргә килеп җиткәч, бер мәлгә туктап каласың да, күңелдә ниндидер рәхәтлек тоясың. Үзеңнең тикмәгә яшәмәгәнеңә тагын бер инанып куясың. Бүген гомер уртасында тукталыш ясап, шау чәчәкле май айының 22 санында алтын юбилеен Курмаевка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Шафиев Ринат Шамил улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны якыннары котлап, безнең тапшыру аркылы җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Беренчеләрдән булып әнисе Гөлҗәһрә, тормыш иптәше Наҗия, кызы Гөлсинә, кияве Султан язганнар. Өч кызым арасында бердән-бер таяныр терәгем, олы ышанычым, яклаучым, саклаучым да булып Газиз улым үсте. Тырышлыгы белән бала чактан ук сокландырган улым 9нчы сыйныфны тәмамлап Евлашева эшчеләр поселогында шоферга укыды. Хезмәт юлын Николаевка эшчеләр поселогында башлап җибәрде. Озакламый аны илебез алдында булган хәрби бурычын үтәргә армия сафларына алдылар. Анда да йөзенә кызыллык китермичә ул намуслы килеш үтәп кайтты. 2 елдан соң сагынып көтеп алдык без солдатны. Яшь, буйсыны төз, батыр улым күрше Ширкли авылыннан киленем Наҗияне очратып, гаилә корырга теләк белдергәч бик шатландым. Иратның башлы күзле булуы хәерле ул. 1997 елның гөрләвекле март айында туйларын да уйнап куйдык. Шуннан бу як инде 25 ел үтеп киткән. Ничек миңа картаймаскасың? Балама 50 яшь булса, аларның уртак көлфәт мәхәббәтләре оныгым Гөлсинәм дә үсеп җитеп инде үз гаиләсен кырды. Киявебез Султан белән бүгенге көндә безне бик шатландырып гомер сөрәләр. Ринат 11 ел буена тимер юлында эшләде. Хәзерге вакытта Мәскәүгә йөреп төзүчелектә эшли. Шөкер, без бергә бер өйдә яшәп, балаларым минем картлыгымның бизәге булып торалар. Аларга матур картлыгым өчен дә олы рәхмәт укып, баламны юбилее белән котлыйм. Теләгем изгедә, саулыклы булсын. Кадерле тормыш иптәшем, мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф-хәтәрләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне читләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булып, сөенеп, яшим дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син канәгать булсын өчен мин дә барысын да эшләргә риза. Әгәр дә тормыш юлыңны минем белән бәйләвеңә үкенмисең икән, мин тагын да бәхетлерәк булырмын. Картлык көнебезгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөйер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Әтием алтын куллы Ир-ат дигән исемен лаеклы килеш яклап чыга алды. Ул үз дәверендә күпме нәрсә генә эшләмәгәндер, тик иң мөһим, иң олы төзегән әйбере аның ул безнең гаиләбез. Әни белән җылы учак тудырып, миңа сөекле балаларына гомер биреп, матур итеп тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына бастырдылар. Бүгенге көнгә кадәр хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итеп яшиләр алар. Әтием турында аерым сүзләр әйтәсем килә. Әтиләр төрле булалардыр. Тик минеке иң уңганы, иң булганы, иң тырышы, иң сабыры, иң акыллысы, иң батыры һәм иң яратканы. Гомумән алганда мин әтиемнең патриоты. Рәхмәт сөеклем, безнең шундый якын кешебез була алганга. Син бик җаваплы, җитди, бик гадел булып үстерергә тырыштың мине. Гомере буе эшне сөергә өйрәттең. Һәр килгән мал да хәләл булырга тиеш дип өйрәттең һәм үзең дә үрнәк булып миңа яшәдең. Мин бүген дә синең киңәшләреңнән башка эш кылмыйм. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа, әти. Бел, мин сине бик яратам. Шулай ук быелгы елда әти белән әнинең бергә гомер кичерүләренә дә 25 ел тулды. Аларны көмеш туйлары белән котлап, алда тагын бик күп туй көннәре, барлы килеш, мәхәббәттә, саулыкта каршыларга язсын дип теләп калам. Әни диеп безнең тел ачылса, әти диеп канат ныгыды. Гомер буе ике фәрештәбез яклаучы да, терәк тә булды. Икесе дә әкрен генә әле ылыгаеп кына киләләр. Ни кадәрле көчле яратканны шөкер Алла алар беләләр. Котлы булсын матур юбилеең, килдек сезгә алып теләкләр. Ихлас күңел белән сөеп дәшү булсын сезгә олы бүләкләр.
иң ягымлы безнең әткәебез, иң сабыр, газиз әтием, Раббым Алла, озак еллар шулай әти, әни диеп дәшием. Хөрмәтле Ринат Шамилевич, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Türkiye'nin telerinde eti eni parşilek Durmuş alın barganlarda Bağlamı deyip yanganlarda İkisi birge kirek Bildiremez şilekleri Eli var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklərin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Kuşlarday sayraşıb üstük Ömrü kiyeni təgizdə Şaypalamadı par şiləklər Bir yıldan bir adımda Atlauğa ikigizdə Bildiremez şilekleri Eli var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Yaşamadıgız da bitsiz 50 düşün İndi yaşasagiz idi Uçurgan kuşlarıgızның Toyup ihtibar kışın Bildiremez şilekleri Eli var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Tügülmestinin par şilekler Tügülgen tuğut bulmaz Qaysı kız bulmaganda da İki göz var şapta kebik Değil biz şılıp bulmaz Bildiremez şilekleri Eli var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Xuday jəlləmey Birsini Xuday jəlləmey Birsini Xuday jəlləmey Ринат Шамилевич котлаулар кабул итүне дәвам итегез. Алда Зур Ширкли авылыннан кайнанагыз Фатыма апа, шуринагыз Ринат гаиләсе белән, бажагыз Шамил гаиләсе белән язганнар. 50 яшь. Бу кадерлебез иратлар өчен бик матур вакыт. Яшеннәрдә яшнәп, бар биеклекләрне дә алырга, бар хыял максатларга да ирешергә була. Күзләребез бер үк тимәсен гаиләңә. Эшеңдә дә сиңа бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Кадерле киявем, сөекле жизни, хөрмәтле бажам, синдәй сабыр хылыклы, юмарт кешеләр бик аздыр. Барган сайын ачык йөз белән каршылап алып узатып каласың. Җылы сүзләрең белән күңелләрне эретерлек итеп, авыр чакта таянышыбызда була аласың. Без үзебезне бәхетледән саныйбыз, синдәй якын кешебез булганга. Котлыйбыз кадерлебез матур юбилеең белән. Алда гел синең яныңда якыннарың, туган кардәшләрең булсын. Гомере буе безнең барын онытмый яшә. Татлы балаларыма мөмкин дә дуга кылып Алладан барлы гомер сырыйм. Бер-берсенә нык терәк, кирәк булып матур гомер кичсеннәр. Әлегә алар бик яшьләр, әмма артларында тасма булып инде 25 еллык парлы гомер юлы сузылган.
киләчәктә дә укылган никахларына тап тидермичә, безнең олы шатлыгыбыз булып яшәсеннәр. Кирәк чакта без һәр вакыт аларга ярдәм кулы сузырга хәзербез. Уңышлар сезгә гел юлдаш булсын, балалар. Дус килеш, бер-берегезне аңлап яшик. Алда алтын алмадай саулыклы оныклар да күрергә язсын. 50 яшь күп түгел ул, сыкланырлык мәл генә, синең өчен шатланырлык, сөенерлек хәл генә. Барысын да булдырасың, юк килмәгән эшләрең, моңлы җырга тиң булсын ул алдагы гомерләрең. Җизнәбездән кадерлерәк кеше дә юк дөньяда, бергә булып яшиек ул ябер Аллам алда да. Бары ихлас күңелләрдән юлладык кайнар сәлам, синең өчен шатлана ул бүген киявем галәм. Котлы булсын, матур үссен синең туган көннәрең, имин үссен алда бары киләчәк гомерләрең. Хөрмәтле Ринат Шамилевич, юбилеегез мөбарәк булсын. Бар теләкләргә кушылып, якыннарыгыз сайлаган җырны да тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Жырымны багышлыйм сиңа, син тугансың якты дөньяга. Бүген сиңа бик тә күңелле, үткәрәсең туган көнеңне. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Нәрсәгә инде син лайык, утырмыйкчы бүген моңаеп. Туган көнне матур үткәрик, синең өчен бокал күтәрик. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Бәйрәмең синең көтелгән, күпме еллар бергә үтелгән. Тормыш һаман зур юлга дәшә, бәхетле бул, исән сау яшә. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Туган көнең белән барсы котлый, изге теләкләрен сиңа юллый. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле. Мин дә дустым сине котлыйм әле, син бит миңа бик тә якын әле.